Eğlene yapraklar eğlene eğlene ufukta indi kız şeylene Bezike bulganğa Gözlerim yazlarga eğlene Süyüden başlarım eğlene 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 Yazmışlar yazmışka eğlene Durmuş bir karusel eğlene Süyüden boşlarım eğlene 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 Yazmışlar yazmışlar eğlene Durmuş bir karusel eğlene Kıvışa kıvışa var dünya eğlene Sarılıp kütkenimsin belle Eğlene karusel eğlene eğlene Benim de kütkenimsin belle Süyüden boşlarım eğlene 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 Yazmışlar yazmışlar eğlene Durmuş bir karusel eğlene Süyüden boşlarım eğlene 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 Yazmışlar yazmışlar eğlene Durmuş bir karusel eğlene Yazmışlar yazmışlar eğlene Durmuş bir karusel eğlene İlnar, seni bilen uçraştığını sırap hatlar aldım ben. Senin jırlarını köbrek 30'dan alıp 50-60 yaşka hatlı hanımlar bek yaratıp tınlayken. Sen köbrek retro jırlar jırlıysan mele? Әйе, әнем әйтеүе буенча, мин 3 яшьтә җырлый башлаганмын. Һәм инде тәүге тапкыр район мәдәният йортында 5 яшемдә чыгыш ясадым. Sen özün kaydan, özün tında silip Мин bilsen. Башкортстан Республикасы Илеш районы Дөмәй авылыннан. Hazırlısı vakitte sen kayda yaşaysın? Әлеге вакытта мин авылда, ләкин Уфа сәнгать институтында белем алам. Demek avulda yaşap, şehirge varıp okuysun, şulay mı? Юк инде алай булмый инде мин инде укыган вакытта шәһәрдә, һәм инде ялларда, каникулларда мин авылда. Kileşeğinle neşik göz aldına getiresin? Sen bulaşak artist mı, sahne kişisi mi? Әлбәттә, музыка, сәнгать мине бик кызыктыра һәм инде мин Алла бирсә, шушы юнәлештә эшләргә хыялланам. Әйткән идең әгәр сөям алсам, миннән башка берәр бу тәнне Сибарып тик миннән яхшырагына Симә ләкин миннән түбәнне İlnar, emne sport bilen kaçından şöğürlerine başladın, şu hakta da silele. Спортка килгәндә, минем әтием көрәш буенча спорт белгеченә кандидат. Һәм аның бала чактан ук аның шөгыльләнгәнен күреп, мин һәрвакыт аның кебек шөгыльләнергә һәм аның кебек көчле булырга тели идем. Спортка карата кызыксыну аңардан башланды. Һәм инде 16 яшендә шулай мин интернетта Уран гимнастикасына багышланган каналга юлыктым. Михаил Баратов исемле егет алып бара. Аның эшләгән күнегүләрен күреп, мин шаккаттым һәм үзем дә шуларны өйрәнергә тотындым. Әйләнәм кояш инде ул гади күнегүләрнең берсе. Анда күнегүләрнең күләме, исемлеге бик зур. Шуңа күрә әле өйрәнәсе элементлар да шактый күләмдә. Ул юнәлештә шулай эшлим. Иң мөһиме теләк булуы, теләк булса, калганы була. 16 яшь тулуыма әтием гитара бүләк итте. Мин аңарчы бик кызыксына башлаган идем, һәм инде үземдә шул теләк барлыкка килде. 16 yaşka kadar sen gitarda oynamıydın. Yok, 16 yaşka kadar min gitarada tutup karaganım vardı, lakin min onu bilmeydim. Hem de şu yaştan alıp min gitarda oynarga öğrene başladım, hem әле дә öğrenem.
Җырларга мәхәббәтең кайчан тулды? Син кичкенәдән вокал белән шөгыльләндеңме? Вокал белән юк кечкенәдән шөгыльләнмим. Әйтәсем килә шуны, гаиләдә әтием баянда уйный һәм җырлый. Әнием мәдәният йортында эшли. Һәм инде аларның әтинең җырлаганын ишетеп, әнинең шигырьләр сөйләгәнен ишетеп, барысы да үз өлешен керткәндер дип уйлыйм. Мөхитнең тәрбияви көче бик зур диләр. Илнар, менә син үзең Башкортстан авылында яшәп, шундый матур иттереп татарча сөйләшәсең. Син татар мәктәбендә укыдыңмы әле? Беренчедән рәхмәт. Безнең авыл мәктәбе, гади авыл мәктәбе. Әтиемнең исеме Илдар була, әнием Лена. Әтием инде бик күп еллар буе Дөмей авыл советы биләмәсе башлыгын башкарды. Күптән түгел лаеклы ялга чыкты. Әнием Дөмей авыл мәдәният йортында эшли, концертлар оештыра, концертлар әзерли. Гаиләдә сез ничә бала? Син ничәнче бала? Минем апам бар. Апаң да җырларга яратамы? Апа күбрәк би. Синең популярлыгың күбрәк газета, журналларда да түгел, интернет аша таралды бугай, шулаймы? Шулай дип әйтергә була, ие. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар артын ел ямгагы сүтә. Ут яшькә, сизелмичә хәтсез татлы килеп җитә. Яшәп калыйм, янып калыйм. Бу тормышта игелекле эзләр салыйм. Яшәп калыйм, янып калыйм. Бу тормышта игелекле эзләр салыйм. Айлар түгел, еллар түгел. Гомер юлым бары матур эшләр бизин. Бармас йөрәкләргә җимеш булып килеп керер гомер көзәр. Яшәп калыйм, янып калыйм. Бу тормышта игелекле эзләр салыйм. Яшәп калыйм, янып калыйм. Бу тормышта игелекле эзләр салыйм. Гомер үтә, нигә үтә? Кешелекне уйга салып, сәгать суга. Яшәямын, яшәгәнмен. Саклар өчен синдә миндә җирдә туган. Яшәп калыйм, янып калыйм. Бу тормышта игелекле эзләр салыйм. Яшәп калыйм, янып калыйм. Бу тормышта игелекле эзләр салыйм. Сиңа ничә яшь? Сорыйлар монда минем тыңлаучылар. 24 яшь әлеге вакытта. Менә татар эстрадасы белән син таныш, артистлар белән танышмы син? Кемнәр белән дус? Әлегә сине Татарстанда беләләрме сәнгать белгечләре? Беләләр дип әйтә алмыйм ансын. Әлбәттә, кайбер артистлар белән күрешкән бар, аралашкан бар. Шулай дип әйтә алам. Казан сиңа ошыймы? Татарстан үзенә тартамы? Чөнки Башкортстан татарлары күпләп Татарстанга күчә башлады. Казанга инде мин тәүге тапкыр 2011 елда килгән идем. Һәм инде монда бик еш килеп кунаклык итәм. Киләчәктә Казанда яшәп иҗат итәргә уйламыйсыңмы? Әлеге вакытта бу турыда бер сүз дә әйтә алмыйм. Күп кенә ата-аналар балаларның телефонда, интернетта утырганнарына зарланалар. Урамга чыкмыйлар, шагыйль тапмыйлар дип, менә үзең яшь кеше буларак бу хакта уйланасыңмы? Ничек шулай? Бу хакта әлбәттә уйланам, чөнки инде безнең балачакта андай берләр юк иде, һәм инде безнең көнебез җәй көне су буенда
Кыш көне чаңгы шуып үтәйди. Без урамнан кайтып кермидек. Инде бүген ул кызганычка каршы күренеп булган хәл, инде балалар, яшьләр дә телефон артында күп вакыт үткәрә. Аның яхшы ягы да бар, ләкин шул ук ягыннан начар ягы да бар. Менә син үзең балалар белән эшләргә теләгән юкмы? Музыкага өйрәтергә, гитарага өйрәтергә. Беренчедән, белергә теләгән кешегә мин һәрвакыт ярдәм итәргә, кызыксынган кешегә мин һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Балалар белән эшләргә була, алар белән эшләргә кызыклы. Хатлар язалар, ничә яшьлек кызлар яза хатлар? Хатлар шактый күләмдә килә, яшь кызлардан да, олы апалардан да. Алар инде кызыксына, кайчан яңа җырлар чыга, үзләре җырлар тәкъдим итәләр. Инде сырлар, концертларым буламы? Һәм минем иҗатым белән гомумән кызыксыналар. Мин инде һәммәсенә дә рәхмәтемне белдерәм, шулай кызыксынып язып торганнар өчен. Василий Галимов көе, Роберт Миннуллин сүзләре, Янкеләр тупыллары. Өй алдында янкеләр, тупыллар исән әле, үткәрек үзәкләренә, җилләрдә исән беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупыллар, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупыллар. Янкеләр өйрәттеләр, яшь аралаш көннәргә, туган җирдән китүемне, яшем белән түләргә, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупыллар, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупыллар. Алар мине сагынадыр, миңа сәлам юллыйдыр, тупыллар сиздермәсә дә, өянкеләр елыйдыр, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупыллар, беләм гомер буйларына, миңа дуга укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупыллар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек